Сәлем дуслар, эфирда шоу-біз тапшыруы. Бүгін татар эстрадасының яңалыклары белән сезне мин Иркә таныштырырмын. Иске яңа елда узып китте. Хәзер без тулы хукукта әтәч елына аяк бастык. Бу ел сезгә бары бәхет, шатлык, күңел тынычлыгына алып килсен дигән теләктә тапшыруыбызны башлап җибәрик. Киттек. Азалия Зиннәт яңа елны туган ягы Башкортстанда уздырган булган. Туганнарым белән рәхәтләнеп ял иттем, снегоходта йөрдек, чаңгыда шудым, бөтен гаиләбез белән җыелып ялларны күңелле уздырдык, диде җырчы. Хәзер җырчы ныклап иҗатка керешкән. Тамашачыларны яңа җыр һәм клип белән сөендерергә планлаштырам, ди Азалия. Нинди җырсың дип сорагач, җавап бирмәде. Сер булып калсын әле, диде. Ярарсың, без сюрпризларга һәрвакыт әзер. Синең иҗат җимешләреңне көтеп калабыз. Шатланган чакларда йөрәк җырга тула, күңел коштай оча күкләргә, шаярасы килә, елмаясы килә, һәр кемгә, һәр кемгә, һәр кемгә. И гүзәл дөньясы, и матур дөньясы, елмаеп яшик әле җирдә. Күкләр тыныштырсын, тормышлар мул булсын, елмаю балкысын йөзләрдә. 4 февраль көнне филармониядә 2017 елның беренче солянкасы узачак. Концертны Рәвешләр юмор театрының резидентлары алып барачак. Димәк, концерт җырның гына түгел, юмор, көлкегә дә бай булачак. Килегез, бергәләп җырларбыз, көлербез, рәхәтләнеп ял итербез. Башкортстан якларында яшәп иҗат итүче яраткан җырчыбыз Гүзәл Әхмәтова яңа ел алдыннан бик каты авырып алган. 2 атна дәвамында тора алмый да яттым. Бөтен планнарым пранзара килде. Ярый әле яңа ел алдыннан терелеп булды. Яңа елны авырып каршылыйсы килмәгән иде, диде җырчы. Бүгенге көндә сез, тамашачыларыбыз, Гүзәл Әхмәтованың Уфада, Башкортстан районнарының сәхнәләрендә күрә аласыз. Шулай ук Гүзәл иҗатын сөючеләргә яңа җырлар, яңа проектлар әзерләп йөрүен дә әйтте. Гүзәл, киенеп йөр, авырма, иҗатыңда зур уңышлар телибез. Күзләр җиткән сулган инде, җәмле җәйнең гөлләр болыны, зәңгәр төнедә кабынып йолдыз күктә, җавап көтә белеп уянма. Сигезенче гыйнвар көнне Уникс концертлар залында 17 сәгатьтә балалы солянка концерты узачак. Казанда әлеге проект 5нче тапкыр уздырыла. Концертта сез яраткан җырчылар һәм аларның мәхәббәт җимешләре, балалары белән таныша алачаксыз. Җыр моңа күмелгән тамашада юмор да булачак. Кайсы җырчыбызның ул кызлар татар эстрадасының киләчәге булыр? Концертка килгәч күрерсез. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. 27
7 декабрь көнен татар эстрадасының яшь, талантлы, шибәр җырчысы Вероника Кузнецова әни булды. 3 килода 800 грамм авырлыклы, 53 сантиметрлы баһадир дөньяга килгән. Бүгенге көндә яшь әни дә, бәби дә үзен яхшы хис итәләр. ТМТВ телеканалы исеменнән кечкенә баһадирга сау-сәламәт, тигез канат астында бәхетле булып үсүен телибез. Ә Верониканы чын күңелдән әни булуы белән дә тәбриклибез. Yürəgim xəskə şumarar Xəyallar yoxda kiləşək Yıraqda yıllardır Sen yolğaşma Zor məxəbət Dünyada barım Barşularına Kütkənlərlə Ötkən gündə qalır Onun bilən Köpərlərlə jingəp şığalar Татар эстрадасының танылган җырчылары, ТМТВ каналының алыштыргысыз алып баручылары Ранил Нуриев, Ландыш Нигъматҗанова, Эльвина һәм яшь танылып килүче җырчы егетебез Рамил Әймәтдинов «Кил яңа ел» дип исемләнгән җырга клип төшергәннәр. Клип бик матур һәм үзенчәлекле килеп чыккан. Биредә Ранил Нуриевның бүләк тапшыруында, Эльвинның чыршы бизәвендә күрергә була. Гомумән алганда, клипны караган саен могҗизаларга ышану арта. Бәйрәм хисе барлыкка килә. Молодцы, егетләр, кызлар. Салмақына әри қар бөртекләре Буялган көннәре хатирәгә әйләнде Тик ышан юк сәбәп моңаеп утырырга бар дөньяда сен яңа ел каршыларга Кил яңа ел, бәхетле мизгелләргә төренеп, куанычлар, шатлыклар бүләк итеп. Кил яңа ел, җанга ачсын бар ихлас теләкләр. Дуст тату булып җирдә яшәсеннәр йөрәкләр. Бәйрәм рухы дулкындай беркем булды. Һәр йөрәк, һәр җанда өмет уты кабынды. Башланган бар эштә юлдаш булсын уңышлар. Һәр илгә, һәр илгә алып килсен шатлыклар. Яңа ел белән
шоу-безнең алыштыргысыз корреспонденты Дамир Зиннатуллин һәм татар эстрадасының популяр җырчысы Эльмира Сөләйманова Кыш бабай һәм Кар кызы ролендә татар эстрадасы җырчыларына Яңа ел бәйрәме оештырган. Моннан нәрсә килеп чыккан икән? Хәзер белербез. Репортажны карыйк. Сәлам дуслар, яңа елны ничек башлап җибәрәсең? Елың шулай узачак. Бәлки Булат Бәйрәмов тәмле керәш тапшыруын шулай башлап җибәрер иде. Ләкин хәзерге мизгелләрдә зәңгәр телекраннар артында тәмле керәш тапшыру түгел, сезнең каршыгызда шоу-без тапшыруы. Һәм янәшәмдә басып торучы кунагым белән таныштырып китәсем килә. Татар җыры фестивале лауреаты, ТМТV премиясе иясе һәм инде танылган артист Эльмира Сөләйманова. Эльмира, сәлам, ничек хәлләр? Сәлам, Дамир, сәлам. ТМТV караучылары. Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Ничек килеп җиттең? Яңа еллар белән үзеңне. Рәхмәт, сине дә килгән яңа Киттем, еллар белән. Аллага шөкер, исән саугына. Бу студияда син булганың бар буга инде. Монда бар тәмле керәш тапшыруында, аны инде Булат Бәйрәмов алып бара. Ләкин менә бу яңа интерьерны әле беренче тапкыр гына күрәм. Бик матур, бик шәп ясаганнар. Дөрестән дә шулай. Эльмира, сырсым килә, 2017 ел нинди хайван, нинди җанвар елы икәнен беләсеңме син? Беләм, 17нче ел, ул минем тормыш иптәшемнең елы, әтәч елы. Әтәч елы булгач, инде без синең белән монда зрәюкка гына җыелмадык. Без синең белән бүген әтәч формасында шундый тәмле конфетлар әзерлибез. Ул инде теге синең дә балачакта исеңдәдер, аны ясыйлар иде. Ул җиңелчә генә ясала. Без менә шуны әзерләп карыйбыз. Дуслар, инде беренче партия дөресен әйткәндә тыйырлырак булды. Ләкин без бирешмибез. Бик тәмле булды. Без алты партияга керешек. Хәзер нәрсә эшләргә кирәкмәгәнен беләбез инде, әмма. Хәзер суын күбрәк салырга, һәм инде әзгенә кайны башлагач, сразу менә монда салырга кирәк иде. Без синең белән Бераз гына бәләге чакта әбиләр шикәр кайнаталар иде, без аны конфетерны ашый идек. Менә шул булды ул дөрес генә тәмле. Бик тәмле булды. Теге чыгарып бәрәбез дип уйламабыз. Без моны Без аны ашыйбыз. ашыячакбыз. Күренелеге баланны кисмә ярамас балам, язмышыңа кагылмасын балан ашысы балам, балакайым балан ашы ашама бір үгезір ашы баланның дәмләре гомергә калыр сеңеп балакайым балан ашы ашама бір үгезір ашы баланның дәмләре гомергә калыр сеңеп. Әйдә, хәзер булсын, сездән эш чыкмый ул. Эльмира, әйдә син Атлардан тырышып кара инде. Мин булдыра алмадым дип әйтә алмыйм, ләкин минем кошым кая? хәзер бирәм. Бу таптыр инде. Баламны сөйләп бетер инде, син харачын. Каян килеп чыкты ул? Кем тәкъдим итте? Кемнең сүзләре? Баланны миңа Барс Медиа компаниясе тәкъдим итте бу җырны. Ләкин минем бик аласым килмәгән иде аны нишләптер баштан. Һәм барыбер минем продюсерым Радик Иванович Гөлнара Абаева аласың, син җырлыйсың, синең җырың бу диделәр. Тыңладым, җырладым. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки бу җыр бик эчтәлекле, бик халыкның йөрәгенә үтеп кирде. Һәм инде мине Алтын Барска Номинациядә син чыгарды. катнашты. Номинациясына эләктем мин. Иң популяр җыр номинациясе булды бу. Елның иң популяр җыры. Һәрвакытта бит инде артист җырлаганда күз алдына үзенә нидер бер образлар китерә, нидер вакыйгалар. Менә шул җырны җырлаганда син ниндирәк образлар синең күз алдыңда барлыкка килә? Аны җырлаганда бер кеше булса да залда елап утыра. Менә обязательно ул кешене күрәм. Һәм үз балаларым да әйтәм, "И Алла, мин бигрәк ерак бит хәзер балалардан." Балалар өйдә, мин гастрольдә, концертларда
нишлеләр микән, исән саулар микән, чирләмиләр микән дип, тиздән кайтам дип, менә бу җырны үземдә җырлап җибәрергә могу мин сәхнәдә. Дөресен әйткәндә, синең тамашачылар инде гомумән сине тыңлаган халык гел елый кебек минемчә. Бу нәрсәдән икән менә? Ул бит инде бөтен кешегә, бөтен артистка бирелмәгән. Кем белгән инде. Һәрбер кешенең үз кайгысы була, һәрбер кеше ярата. Югалта. Югалта. Менә инде Яңа елга шәйләнде, бәхет турында да сөйләшмәдек. әйе, бик начар турында сөйләшмик. Мин бәхетле, син бәхетлеме, Дамир? Мин бәхетлемен, ә монысы килеп чыкса, Алла бирсә. Бик бәхетле булам, бусы килеп чыкса. Ник кайнамый ул безнең туган? Эльмира, әйтәсең килә, инде син 2016 елда шул җыр белән Алтын Барс сынын игә алып кайтып киттең бит инде. Әйе. Ул җиңүне кемгә багышладың? Күп кенә артистлар әйтә инде, бу җиңүне мин кызыма багышладым, улыма, яисә хатыныма, яраткан хатыныма дип. Син кемгә багышладың? Беркемгә Үзеңә? багышламадым, үземә багышладым. Аны бит инде һәр җырчы үзенчә җырлар иде. Тамашачыга багышладым. Чөнки тамашачы гына аны күтәреп алды. Һәм инде Әлфир апага зур рәхмәтләрне әйтәсем килә. Автор бик мине дә ярата, мин аны хөрмәт итәм. Шул җырны Сөләйманов җырласын дип үзе әйтеп биргән ул аны, һәм инде менә тагын берничә җыры була. Алла бирсә, чыгарга җыенабыз. Ниһаять, дөресен әйтәсең килә. Синең репертуарда шундый күңелле җырларда барлыкка килә башлады. Әкрен-әкрен, әйе. Ул синең үз синнән торамы менә шул күңелле җырлар? Соңгы вакытта, әйе, мин менә 5 ел буенда 5 ел мин инде 5 Алтын Барс алдым. Һәм бөтенесе әкрен җырга. Монсы җырга Менә мизгелен тотып алырга кирәк. менә инде бу елны уртача һәм тиз җырлар яздыра башладым. Менә 10 бар инде, Аллага шөкер, менә аларны хәзер дөньяга чыгарасы бар. Барс Медиа компаниясе булырса, Алла бирсә, әйе. Дөнья күрерләр дип үмитләдем. Алла бирсә, синдән яңа күңелле җырларда китергә насыйп булсын. Эльмира, Күңелле булса да бит алар баңсу җырлыйсың диләр. син күңел халәтең шулайдыр инде, әйме? Шулайдыр, белмим, шулайдыр. Син тормышта күп әйбер күргән хатын-кыз буласың димәк да? Ничек дип әйтим, күп әйбер күргән түгел. Әни белән генә үстек без. Энемне үзем үстердем инде. Авылда да үстек. Авыл тормышында беләбез нәрсә икәнне. Ә менә элек яңа елны ничегрәк каршылыйлар иде ул? Элек барыбер ничектер күңеллерәк иде, авылда мунчалар Яшьләр булганда без яшьләргә йөридек инде, менә кунактан кунакка йөридек. Күп сөйләмичә генә картына. Әйе, әниләр белән бик утырганны хәтеремдә дә, хәтерләмим дә мин. Әниләр үзләре инде без алар олы кешеләр менә хәзер генә алып балалар белән әниләр бер кухняда утыралар. Ә безгә әни бер күз карашы белән карый иде. Кунаклар килгәнче ул безне ашатып куя иде. Менә шунысы истә. Аннан соң инде кунаклар килгәч, монда изегездә булмасын, менә шуны угашыйбыз без дип кунаклар да чыгармый иде безне. Бер күз карашыннан гына куркайды без әнидән. Син үзең дә шундый әниме менә? Мин тырышам. Усал да түгел, мин кайтам да өйгә. Минемчә түгел. Бу әйбер монда ятса, теге әйтәм мин, конечно, балаларга әйткәлим. Бәле бер тапкыр кызым, әни син гастрольгә кайчан китәсең? дип мин тырышам, әбиләр арышмый, әбиләр рәхәтләнәләр. Әйтәм, әниләргә әйтәм, зинһар балаларны гына карам, әйтәм, ашарга пешерегез инде, җыймагыз да әйләрне үзем кайтып җыям. Лишь бу балалар исән булсыннар, балаларны итеп ашырмагыз, менә шулай. Гастрольләргә китәсең димәме? Әйдә, сөйләшә, әкрен генә салып барыйк. Катмай хәзер. Бу гастрольләр дигәннән әкрен генә сөйләле. Ниндирәк кызыклы мизгелләр булды, маҗаралар. Теге була бит инде һәрбер кешенең. Гастрольләрдә төрле чаклар булды, сынга калган чаклар да булды. Менә мондай бураннар чаклар да булды. Берәр сәгать көткән, тамашачы көткән чаклар да булды. Ләкин инде концертларны отменяйтмибез, куябыз, сынга калып килсәк тә, менә инде бүтән ДКга барган чаклар да булды. Әйе, 2 ДКда куялар да, Дом культурада, бер шәһәрдә. Берсенә барып, утырасың, шешенәсең, ярты сәгать концерт
Кала дигәндә, безгә шалтыраталар сез кая, ә без бүтән декада утырабыз икән, аппарат кырып. Иң күп сәгать көткәннәре, менә ничә сәгать көткәннәре бар артистлар халыкның ая. Күбрәк соңмыйсың монда Мир? Минемчә җиткән, туры килеп тора, минемчә яхшы килеп чыгара тиеш менә бу безнең салган эшләрдән. Әйе, буларны алып. Монсын алып куй, янып китмәсен. Монсын икенче партияга безнең монда сыйып бетми. Ярар. Менә бай ката торсын. Минемчә бу бик уңышлы булыр. Ничә сәгать көттеләр? Әйтеп бетер инде. 1 сәгать көткәннәре бар. 1 сәгать. Бу бик яхшы күренеш түгел бу. 1 сәгать бик озак ул. Тамашачы бик көтәргә яратмый бит инде хәзер. Без тамашачыны өйрәттек бит инде 3нче звонок белән 15 минутта башларга, әйе. Нәрсә канаты, нәрсә булды безнең монда? Көтәбез инде. Безләр берничә мизгелдән безнең әтәчләрне күрерсез. Dostlar, bizning endi әтәчләребез, конфетларыбыз катканчы, кипкәнче түгел катканчы, без инде сөйләшеп алырга булдык. Әзгенә Эльмира, сорыйсым килә. Маймал елы узып китте, әтәч елы килде. Менә син ышанасыңмы? Әтәч елында туган кешеләр шундый кешеләр булырга тиеш, булалар хылыклары, маймал елында менә шундый теге сикереп йөри торган. Андый ырымнарга ышанасыңмы син, храфатларга? Берничә сыйфатлары бар, бер туры килә кешегә. Менә инде минем тормыш иптәшем әтәч елында туды. Ул тимәсәң, тими ул. Әкрен генә йөри ул тавыклар янында, балалары янында, үзем янында. Ләкин инде мин бит инде эт елында туган, 2нче ел минеке. Минем телем озынрак, анарак барганда. Мин эреп җибәрсәм, миңа җавап кайтарырга мөмкин. Ләкин инде мин аны беләм, лучаларын тимәскә, әкрен генә шунда мин тегенә йөрим, монда йөри. Шуңа күрә Аллага шөкер. Булай гомумән менә теге гороскоп дип әйтәләр бит инде, йолдыз нәмәләргә карап кешеләр белән аралашуны, мөнәсәбәтне син төзегәнең бармы? Менә бу шаян, мин аның белән сөйләшмим дә, андый. Белмим, мин беләм, мин сукыяр, водолей икәнемне, һәм инде любой кеше белән мин аралашам, любой кеше белән сөйләшәм, елмаешам, мондый враклар ниләр бар дип әйтә алмыйм, Аллага шөкер, бөтенсе белән элемтәгә җиңел генә керәм. Демәк инде сиңа кеше шамасына син елмаеп, сәлам сәлам дiyem, нишләп шамасылмыйм, начарлыгы тимәде. Начарлыгы тисә дә мин беренче адым үзем ясыйм. Гел, ул начармы, яхшымы, ләкин мин бер тапкыр бу гомердә яшәйм, ләкин инде ачу саклап, берәрсенең ачулы булып калсын дип теләмим, менә инде синең белән үзем беренче адымнарымны ясыйм. Синең мөнәсәбәтләрдә, мәсәлән, ничек синең психыңны чыгарырга буламы андай белер? Мине үз шигырымнан диләрме, чыгару бик авыр. Бик мин инде үземә генә кызып китәләм. Менә кеше ярар, сөйләсен, мин бер кылагыма керә, икенчесенә чыга. Минем дусларым да бөтенсе шулай ди, сине чыгарып булмый шигырыңнан, менә инде ничек түзәсең, каян шуны хәтлек сабырлык синдә, нитәм белмим. Белмим, мин бик андый ниләргә ышанмыйм түгел. Бирелмисең инде? Бирелмим, бирелмәскә тырышам, чөнки ул ниләрдән дә бүтән проблемалар бар, бүтән эшем бар, шуңа күрә бик анарга бирелеп тормыйм. Менә артистлар арасында йөрисең, солянкаларда күрешергә туры килә. Һәрберсе белән үзенең теге җае булырга тиеш, әйме? Ничегрәк ул җайны тотасың, табасың. Һәрберсенең үз характеры, холкы. Бөтенсе белән сөйләшәм. Бөтенсе белән менә бөтен артист әйтер, Сөләйманова, бөтен артистлар белән дә сүз табала. Кирип китәләм, элемтә табалам, алар безнең арада инде. Кемдәләр елмаеп, мин кешене сразу күрәм. Кешенең настроениесе икән, мин бармыйм монда. Күрәм, елмаеп, нитеп сөйләшә башласа, мин уже могу итеп, аның янына барырга. Булай миңа кирәкмәсә, мин үзем генә киләм. Бер кешенә барам. Бизәнәм, нитәм, анда вакыт табылмый сөйләшеп торырга. Гайбәткә килгәндә инде, гайбәтләр бит менә шул солянкаларда, бергә җыйган концертларда барлыкка килә. Сөйләсеннәр, сөйләгән, мин әйтәм бит, мин кеше сөйләмим.
кешегә сөйләргә беләсезме, мине сөйләсәләр дә берәрсе, миңа менә сине шул әйтте, син турында менә бу әйттеләр дисәләр, мин аны шулай бер колагымнан кертеп чыгарам. Икенчесеннән мин әйтәм, сөйләсеннәр, гөнаһларым бетер. Менә шулай юылыр дисең. Әйе, гөнаһларым юылыр. Менә инде һәрбер кешенең гөнаһы бар. Аның менә инде шашлыкны дуңгыздан ашыйсың, менә уже гөнаһ сиңа да, ама күп шашлык ашалды бу тормышта дигән. Шуңа күрә бик анарга тукталып тормыйм мин. Принцип. Сәхнәдә булганда, сәхнә артында булганда бер иң мөһим принцип синең нинди ул? Сәхнәдә мин булырга тиеш тыйнак. Шул бит лирик җырлар, әкрен җырлар, сикереп теге ыржаеп, елмаеп бастырамыйсың да. Сәхнә артында мин бүтән. Мин клеш, мин елмаям, мин шат, мин бәхетле. Аллага шөкер, менә шушы урында бүген мин торам дигән нәмә Ходаема шөкер итәм. Илмира, һәр кеше инде яңа елга планнар төзи, теләкләр тели. Син бу ел ниндирәк теләкләр теләдең? Мин быел концертлар өстендә эшлим, инде яңа программа өстендә эшлибез. Аннан соң инде минем февральдә юбилеем була. Шунда әзерләнәм, Алла бирсә. Бәйрәм итәсе бар икән. Бәйрәм итәбез, Алла бирсә. Аннан соң инде 15 апрель көнне безнең татар җыры кебек бик зур шулай вакыйга була. Зур концерт ТНТВ премиясы була. Менә шунда эләксәм, мин бик бәхетле булыр идем. Анда бит инде номинантлар күп. Халай нәрсә дияр, Барс медиа компаниясыннан да бик күп тора, әйе. Инде шуңа әзерлек бара, яңа күлмәкләр тектерәбез инде. Эләксәң дә, эләкмәсәң дә син эләкмәсәң дә килеп кереп булмый инде халат өстеннән. Заранее күлмәгемне тектереп куям, һәрбер артистның үзенең образы була. Һәм инде шуңа әзерлек бара. Инде нинди җырга күбрәк куясың теге ыту мөмкинлеген дип әйтәсең килә? Мин инде шул баланга 1 ел элек алган идем ТНТ премиясы, һәм инде татар җырында да шул ук җырга эләкте. Быел инде я Зифа Нагаеваның «Минем язым син икән» менә клип әле күптән түгел төшерелде. Я инде яңа җырым шулай ук Зифа Нагаеваныкі «Яшьлек күлмәгемне» менә бик яратып тыңлый тамашачым. Мин дә бик яратам. Анысы инде әкрен җыр түгел, уртача җыр. Менә шуңа күрә ләкин менә шул җыр белән эләгермен дип өметләнеп калам. Илмир, дөресен генә әйткәндә, инде хәзер генә әйтеп уздың, «Минем язым син икән» дигән җырның тарихын ничектер ишетеп беләм, сөйләп җибәр әле син үзең менә. Минем язым син икән, ул инде 1 ел элек минем кулга килеп эләкте. Ул инде беләсез, менә январь айында минем якын дустым, җатташ дустымның Вәсилә Фаттахованың безнең арадан киткәненә 1 ел була. Һәм инде аның соңгы җырланмыйча җыры калды. Менә бу Зифа Нагаеваның «Минем язым син икән». Һәм тормыш иптәше аны Илмира, ул сине бик ярата иде диде, хөрмәт итә иде. Менә сине яратканга күрә мин беренче итеп сине исемә төшереп шул җырны сиңа бирдем ди. Һәм инде без Барс медиа белән бергә бу җырны алдык. Һәм инде башкардык, клип төшердек. Менә инде ТНТ-га эләксә ярар иде бу җыр. Чәчләремә кагылып үтте яз җиле, без кавышканнар көннәрдә яз иде. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре, башларымның шул чак әйләнгәннәре. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре, башларымның шул чак әйләнгәннәре. Ташый сулар каган улкын, кайтарып ярларына, кайтардың мине мәхәббәт бәхетле языларыма. Яшик җаным бу хисләрне язлар сайын яңарды. Яшик гомерне яз итеп яратып. Яшик гомерне яз
Ул бит инде әкрен җырда түгел, тиз җырда түгел. Менә һәрбер концертымда мин аны калдырмыйм җырларга тырышам. Ләкин инде халык ничектер менә бөтен куплет буе кул чабып утыра. Менә кемдер еларга керешә, кемдер басып кул чаба менә бу җырга. Һәм инде миндә Вәсиләм рәхмәт дип ахырдан әйтеп куям. Достар, аралаша торгач безнең менә шундый матур конфетларыбыз әзер булды. Хәзер инде сирне ачсак та була, бу конфетларны без артистларга әзерләдек. Без бу конфетларны аларга таратачакбыз. Киттекме? Әйе, киттек. Достар, әлеге без әзерләгән конфетларны без инде хәзер артистларга таратачакбыз. Ләкин бушлай гына, булай гына түгел, без инде шын кыш бабай һәм кар кызы кебек аларга яңа ел һәм кыш турында шигырь сөйләгәч кенә аларны бирәчәкбез. Кемнәр нинди шигырьләр белә икән, без Аллаһы мизгилләрдә беләчәкбез. Киттекме? Киттек. Бу кем бу безнең? Сәлам, сәлам. Күчтәнәш аларга телисеңме? Әйе, үзебез ясадык. Әле генә күптән түгел. Әйдә күрсәтмибез. Сөйләсен, аннары күрсәтәбез. Безгә кирәк синнән яңа елга, кыш көненә, кыш бабайга багышланган шигырь сөйләргә кирәк. Жырлыйбыз да биебез, зурлыйбыз яңа елны, яңа елда яңа утлар, яктырсын яңа елны. Шул гынамы? Шул, җитә. Нәрсә? Кызым, кар кызым җитәме? Ярыймы? Беренче бинариска бирик әле бу бүләкне. Әйдә бинарис. Нинди бүләк бар? Безнең эшләребезне кавып карарсың, ашап Син карарсың. балла әйбери ашарга яратасыңмы? Конечно, син күрмисең, что ли? Калорийны әйбер бирәбез сиңа хәзер. О, рәхмәт. Шигырьгә килгәндә, минем менә старший улым шушында, улым алай Камил. Авыл сөйләп китер, наверное. Камил, әйдә, тукташ, мәле. Әйдә, улым. Яңа ел турында. Камил, әйдә, сөйләп җибәрә безгә шигырь. Әйдә, улым. Шигырь сөйләп бирә. Урмандан безгә бәйрәмгә ям-яшел чыршы килгән, яңа елны каршыларга матур күлмәген кигән. Бишле. Әйдә, Эльмира, кызым булыш әле миңа. Әйдә әле. Әйдә бер яхшы бүләгне бир әле. Әтәш елы Бу как раз әтәш елы бит. Кадерле достар, яраткан җырчыбызны, минем яраткан җырчымны Гөлдәния апа Хәйруллинны каршы алдык. Күреп алдык, менә инде тотып алдык. Әйдәгез әле Гөлдәния апага да шушы сынауны биреп карыйк әле. Аның да бүләке тас килә. Әлбәттә. Апак тун киеп кыш килде. Яфрак кар ява. Бездә кидек җылы туннар, куркып мисалкын һава. Шуба алдыгыз инде сез, әйме? Әлбәттә. Яхшынымы? Яхшыны. Биясе. Бүләк бирәбез. Әйдәгез бүләкне тапшырыйк. Ой, бүләк. Гөлдәния апа, бу нинди ел килде әле безнең? Кем елы? Әтәш. Нинди әтәш? Аның төсе дә бар әле. Кызыл. Менә без сезгә, сез үзегез кызыл, мин дә кызыл хәт. Без сезгә теге сары төстәге әтәш алып килдек. Ярый. Эй, кыш бабай, яңа елга кил бабай. Капчыгында бүләкләр күп. Әйдә, бүген үк бир бабай. Мондый матур шигырь булгач бирмичә булмый. Үзебез тырыштык. Бик тәмле булыр, сезгә ышанып калабыз. Рафаэль абый, сез дә өйрәндегезме? Эй, кыш бабай, кая йөрисең малай? Бурның кызыл, сакалың ак, капчыгыңны яле карап бак. Әллә капчыкны алып китә дип торам инде. Чөнки Капчыкны күтәреп китмәс. Эшләдем. Яңа еллар белән сезне. Яңа еллар белән, рәхмәт белән сезне, рәхмәт. аппак кар уртасыннан йөгереп килә бер куян. Кыш бабай, әйдә утыр, хәзер самагын куям. Самавар куям. Мин әйтмәдем. Нәрсә куябыз? Самовармы, или тегесенме? Но ул тигесенә күбрәк шатланыр иде кебек. Без әзерләдек. Тәмле краш студиясында махсус. Ап-ак карлар, әкрен генә явалар, чаналар тартып балалар, тау шуарга баралар. Ай, молодец. Ике малай, ике бүләк. Нинди матур безнең чыршы. Җем-җем килеп янавыл. Башлыйбыз чыршы бәйрәмен. Котлы булсын яңа ел! Әйдә бабай. Буларга дөресен әйткәндә жәлләп торып булмый. Ике малай. Икешәрне бирәсем әллә? Менә икешәр, менә ике. Күңелләрегез булсын. Рәхмәт сезгә. Без бүген чыршы янында әйлән-бәйлән уйнарбыз. Кыш бабайны каршыларбыз. Яңа җырлар җырларбыз.
Шәп, яңа җырлар көтәбез димәк, Рамилдән. Бирмейбезме? Әйдәп бирмибез. Бирәбез инде мондай матур шигырь өчен. Үзең ал. О, менә Зуррагын алабыз. чыннан да яңа Сиңа әтәч. Әтәч уңышлар ал. Бик зур рәхмәт сезгә. Салкын һава урамда ап-ак кар ява. Урамга чыксаң битләр кызара. Аның әле дәвамы бик зур, сезгә 4 ел гына җитәме? Җитәме? Ярты гына. Кар кызын ашаса бирәбез инде. Ярты әтәч җитәме? Ярты пырты. Бу әтәч уңышлар ал. Бик зур рәхмәт. Шуннан да бу минем иң яраткан татлы әйберләрем берсе. Шыршы без сине сагынып көттек ел буе. Син тагында матурырак бизәлгәнсең бу юла. Алкышлар булырга тиеш монда. Кулны кулга тотынып, җырлыйбыз да биебез. Яңа елда һәр кемгә бәхет, шатлык телибез. Сез ризамы? Минем тәнәшемә. Монда бүләк бирмичә булмый инде. Рәхмәт. Киләсе елыбыз бары тик матурлыклар, тыныч гомер, шатлык, сәламәтлек алып килсен. Һәр кемнең йортына бәхетле булыгыз. Әкеп-бәкеп пранк-шоу вакыты да килеп җитте. Егетләр һәм татар эстрадасы артистлары кемнәрне кызык итеп йөргән? Хәзер белербез. Ошаган пранк өчен кирип, тавышлар юлларга онытмагыз. Пранкларны карыйбыз. Сәлам дуслар. Сәлам. Без бүген танылган юмор остасы Рамил Шарапов белән Проспект сәүдә үзәгендә шаурма сатачакбыз дип уйламагыз. Без бүген монда пранк төшерәбез. Кызлар, әгәр дә мәгәр менә сезнең каршыгызга безнең ише шибәр егетләр килеп сезнең белән танышырга булса, сез инде ул вакытта юк дип җавап кайтарсагыз, алар шушы вакытта юлый башласалар, сез нинди фикердә калыр идегез? Әйдәгез тикшереп карыйк. Карыйк, кызлар, әзерләнегез. Киттек. Сөйлә, ничекрак булды, ничек? Ошадымы? Ну, ничегрәк дип, Раил, син минемчә белеп чакыргансыңдыр инде шушы пранк шоуга, кызлар белән танышырга иң шибәр егетне. Минем яшь вакыттан бик ялсан әйбер иде инде ул. Но бүген мин аны тагы да исбатладым. Кызларга, оказывается, түзләнсәң дә юк икән бүген. Әле аның иң куркыныч иде, бездә барсы да TMTV-ны карый. Хатын күрсә нәрсә булыр? Менә минем хатын күрсә нәрсә булыр? Без бит икебез дә өйләнгән, кызлар белән танышып йөрибез. Әйдә кайтмыйк. Бүген кайтмыйбыз инде. Берсе номерын да биреп калдырды. Икәүләшеп барабыз. Миңа да номер бирде. Ботинкасының 42-нче размер. Яра дуслар, минемчә бу пранк бик кызыклы булды. Көлкү дә булды, елау да булды дип әйтик инде. Ну безгә кызык. Шушының белән без тәмамлыйбыз. Кызлар, сак булыгыз бездән. Хәерле кышкы көннәр һәм кичләр сезгә дуслар. Бүген әкебәке пранк шоуда кунакта Мөнир Рахмаев. Дуслар, инде сез күбегез сизгәнсездер интернетта, YouTube'та бик тә популяр тренд барлыкка килде. Ул да булса пранк алфавитым. Һәм инде без пранк шоу буларак бу
праныкны шитләтеп үтмәскә булдык. Шуңа күрә без бүген Мөнир белән нәкъ шул трендны төшерәчәкбез. Инде башта кагыйдәләрен аңлатып китим. Дуслар, менә без алабыз да телефонны һәм шунда алфавит ачабыз. Татар алфавитын һәм безнең һәрбер сүзебездәге татар алфавитының хәрефеннән башланырга тиеш. Һәрбер җөмләбез. Иң беренче иттербез кемне разыграйтырбыз микән? Мин дә уйлыйм, хәзер шалтыр беренче тапкыр шалтыратырга Айгөл Рахимовага һәм анарсын Венер Салимовка. Мин дә уйлыйм, бик күңелле булырга тиеш. Башлыйбыз. Мөнир. Алло. Ау. Братан. Ау, сәлам. Венер, Ау, тойм. через Волгу поедем в Ульяновск. Поехали бы. Город, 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 город Биг Мотор. Город Биг Мотор, да. А во сколько вы, ты мне скажи? С утра? Подтанцовка была, девочка Биг Мотор была. Да, слушай, Мунир. Где ты? Я в деревне. А, деревня? Да. Товары нет? Ерак ма ол? Ерак, 350. Ёлки-палки. Ёлкаға шоқырғаннары президентская жылларға и сені де шоқырға айттылар. О күрә мен йоқладым да діреккіне тұрдым. Қалтырата. Алло. Я тебя слушаю, говори. Да. Қалтырата, лежа. Нормально. Лежа мен. Қаралы. Алло. Алло. Қаралы, Лайшева менің білән нишек барасың ек менің білән концертқа? О, қазір айтам. Күндіз 2017 жылда популяр һәм решить сұрауларына һәм енді татарша жырлар болсынлар. Һәм енді бір жыр бар. Менә шундай жыр. Мәғзәлі жыр бек қаримын. Yok, менә шундай жыр бар. Фәрит романы жазды, Фәртаев yazdı. Һәм бу жырны Хәни Фәрхия биргәннәр. Һәм инде Хәни пажырламый жырлый. Бу кешегә хәкәй куйрак була. Цыкылдатып, цемент белән әйе. Мен не против, просто күні болсын еді. У меня сольники начинаются Аннара. Шулай, что ли? Алло. Çünkü Şubat abi şötkesini yuvaldık anladı. Alo. Biz işleme. Yara brat, ne? Yok alma yeme. Давай. Yem brat, давай, связь обларылы. Менә дуслар, без инде пранк башында әйткән идек сезгә, имеш без Айгөл Рахимова һәм Венер Салимовны гына разыграем дип. Тик менә көтмәгәндә безгә Илсөя Бәдретдинова шалтыратты һәм без аны да гына разыграйтырга булдык. Мөнир, менә сиңа шулай итеп дусларының көлү шадымы? Әйе, күңелле булды. Алар инде үзләре дә бер нәрсә дә аңламадылар дип уйлыйм. Күңелле булды. 3 кешегә шалтыраттык. Менә Айгөлгә шалтыраттык, аннан Венер Салимовка шалтыраттык, аннан карыйм Илсөя Бәдретдинова шалтырата эш буенча. Алдык та сөйләштек, бик күңелле булды. Үземә дә ошады, татарча да батырга әйтеп сөйләштек. Татар телендә әйбәт кенә әйтеп хәзер өйрәнә. Былай булса татар телен ятлап бетерәсең инде, әйбәт. Алла версә, әйе. Дуслар, бу пранк белән без инде Раилне җиңел генә җиңәчәкбез. Чөнки бу пранкта бер юлы Айгөл Рахимова, Венер Салимов, Илсөя Бәдретдинова һәм инде Мөнир Рахмаев катнашты. Инде кемне сайларга сездән тора. Пока.
Шоу-биз командасы татар эстрадасы яңалыкларын туплап кына тора. Безне карамый калма, бар яңалыкларны да җиткерербез. Тапшыруларыбызны карарга җитешмәгәнсез икән, TMTV сайтына керә аласыз. Бүгенгә менә шундыйрак яңалыклар иде. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин, Иркә, сезнең белән саубуллашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.